Исәннәрмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген Сейлән фестиваленең икенче финал туры. Ул да булса безнең ретро җырларга багышланган. Әйдәгез, жюри белән танышабыз. Бүген бездә жюрида Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Исәнмесез, Зәйнәп апа? Исәнмесез. Татарстан Республикасының халык артисты, Башкортстан Республикасының от казанган артисты Филюс Кахиров. Исәнмесез. Исәнмесез. Танылган җырчы, иң сөйкемле кызларыбызның берсе Ильвина. Исәнмесез. Әлеге йөк сезнең җилкәләргә төшә, уңышлар һәм гаделлек теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Аллага тапшырдык, хәерле сәгатьтә. Бүгенге тапшыруыбыз танылган шәхесебез, безнең мираста, җыр мирасында из калдырган Әлфия апа Авзалова иҗатына багышланган. Татар халкының моңлы сандугачы, күренекле җырчысы әле дә безнең йөрәкләрдә. Әлфия апа 14 телдә җырлаган. Аның моңы һәр халык күңеленә үтеп кергән, чөнки ул җырны халыкка тапшыра белгән. Бүгенге чыгыш ясаучыларыбыз тамашачыларның күңеленә ярауларын теләп калабыз. Беренче булып Ранель Карамеевны каршы алабыз. Düşe şul çaklar, yarım kaldı yarakta. Şotlıkların balacakным, məhəbbətim sində tapdım, күңелем сиңа тарта. Сағындым авылымны, қайчан қайтырмын инде. Сәлемет сүйгән ярыма, әткәйгән кәйім әлі, сәлемет туғаннарыма. Сәлемет сүйгән ярыма, әткәйгән кәйім әлі, сәлемет туғаннарыма. Кем җырлый? Толгын гына идел ага, туган ягыма таба. Бөдрә тулларын тирбәтеп, кояшта нурлар уйнатып, шаулыканнарын ярга кага. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәлемет сөйгән ярыма, әткәйгән кәйем әле, сәлемет туғаннарыма. Сәлемет сөйгән ярыма, әткәйгән кәйем әле, сәлемет туғаннарыма. Сәлемет сөйгән ярыма, әткәйгән кәйем әле, сәлемет туғаннарыма. Молодец. Ранель, менә тавышың син сагынган авылның шишмәсе кебек челтерәп ага кебек. Сыман шикелле тоелды миңа. Безнең Зәйнәп ханымга ничек тоелды микән? Шуны белеп китик әле. Сездән башлыйк. Бик матур
Чынлап та яңгыраулы чыкты тавышы. Син бу яңгыраулы тавышың белән тагын 1-2 ел җырлап йөри аласың рәхәтләндереп. Үзең тотышың да матур. Бу эстрада җырын бик матур башладың. 9 сөйләп бирәм әле мисә. Рәхмәт бик зур. Әйбәт башлап җибәрдек шулай. Ранел, афәрин сиңа. Ялтырап балкып торасың әле син. Филос әфәнде, әйдәге сезнең дә фикерегезне, тавышыгызны. Тавышы Ранелнең матур, үзе матур, төс кыяфәте матур. Җырын да матурын сайлап алган бу җырны. Аллага шөкер, мин дә җырлыйм әле. Безнең балалар, яшьләр белгәч бик әйбәт инде. Җырлап торгач та Әлфия апаларның, Илһам абыйларның рухлары тыныч булыр. Шул киләчәктә уңышлар сиңа. Сөйлән, мин барыгызга да барыбер 10 бал гына куям. Мин куеп та тормыйм, миннән барыгызга да 10 бал. Мин сезгә бәя бирмим, сезгә уңышлар гына телим. Рәхмәт. Бигрәк добрый инде Филос абыебыз. Бүген сезнең киңәшегез алар өчен бик кадерле. Алар өчен, укытучылар өчен. Ранел, беренчедән мин сине котлыйсым килә, чөнки беренче башлап җибәрү ул чыннан да бик дулкынландыргыч. Син бу эшне бик матур итеп башкарып чыктың. Чыннан да минем коллегаларым әйтмешли, тавышың яңгырап тора, бик матур, үзең дә бик шибәрсең. Миңа әз генә менә синең актерлык ягыннан бәлки, әле синең барысы да алда, әлбәттә, бу инде мин хәзер сине профессионал җырчы кебек күрәм бит. Әгәр инде син шушы сәхнәдә басып торасың икән, әз генә күзләреңдә менә шундый уйнау, шундый яктылык җитмәде миңа. Әмма син беренче башлап җибәргәнгә күрә мин сиңа 10 сөйлән куям. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сиңа, Ранел. Башлап җибәрдең. Инде без сине озатып калабыз. Рәхмәт, рәхмәт. Афәрин, әйдәгез алкышлар Рәхмәт белән барыгызга да. озатабыз. Әлеге алтын җегетебезне. Әлфия апа тормышта да бик шаян күңелле кеше булган. Шуңа да ул уйнап, җырлап яшәргә кирәк, күп уйларга кирәкми дигән. Без дә үзебезнең тапшыруыбызны күңелле җырлар белән дәвам итәбез. Тагын бер моңлы сандугачыбыз Асель Сәләхова. Doğaşım jırlap jiberem iken Ул да мені сағынғанда көбәләк кемеді керегім Осыл қышымыздан doğaşım жырлап жиберем икен Çeşmedu gerek Uçup barıp kaytar idem Kübelek gibi du gerekim Asıl kışımı sana doğaşım Eğer bulsam kübelek Uçup barıp kaytar idem Kübelek gibi du gerekim Asıl kışımı sana doğaşım Eğer bulsam kübelek Dost işlerim Hey dostlarım, dostlarımla Dostlarım, dost işlerim Siz dostlardan ayrılsam Yalgızı başımın işlerimin Siz dostlardan ayrılsam Yalgızı başımın işlerimin Hey dostlarım, dostlarımla Dostlarım, kaderlerim Hey dostlarım, dostlarımla Dostlarım, kaderlerim Yaş ömürleri kekilmi belediz kaderlerim Yaş ömürleri kekilmi belediz kaderlerim
Инде бу җырны үземә ничек ашырмын дип уйлаган идем. Була икән яңача да ашырга. Кызлар бит инде матур кызлар, балкып елмаеп торалар. Җегетләр әйтергә тиеш минемчә. Филүс әфәнде, әйдәгез сездән башлыйк. Әйдәгез. Миңа бик шады, җырлау ягыннан да, актерлык ягыннан да, бию ягыннан да теге карап торасы гына килә. Ниләр ике куплет арасында кашан бетерми икән инде бу проигрыш дип көтеп торасы юк. Монда төрле яклап безне теге күз яуларын алып торды. Сәхнә кешесе инде күренеп тора һәм киләчәктә Алла берсә шундый тагы да үсергә, камилләшергә. Уңышлар, уңышлар. 10 балл. 10 бал, 10 Рәхмәт. сәйлән, ярар, рәхмәт. Филүс әйтә сүзне авыздан өзеп алгандай булды. Теге сәхнә кешесе дип. Шуны әйтәсем килгән үземдә. Һәм хәрәкәтчән, әлбәттә матур, берсе соклангыч. Әлбәттә менә кызу җырларда шулай бии җырлау бик авыр бит әле ул. Мин үземдә шундый гадәт бар, биеп җырлый торган. Шуңа күрә мин синең хәлеңне бик аңлыйм. Әмма аңа өчен тагын да авыздагы бөтен ижекләр чыгып бетер өчен, җырланып бетер өчен тагын да ныграк тырышлык кирәк. Сиңа уңышлар теләп каласым килә. Рәхмәт. Әмма мин менә 9 сәйлән бирәм әле. Киләчәктә Рәхмәт. тагын да очрашырга язсын синең белән. Рәхмәт, рәхмәт. Биеп җырлады, ләкин күбесе биеп җырлагач, җырлап бетергәч булай теге кешкә сулыйлар. Монда ничек елмаеп чыкты, шулай һаман елмаеп басып тора әле. Беренчедән, син җырны дөрес сайлагансың. Тагын бер, бу инде табигый сәләт, бу артистның дип әйтик инде, бу энергетика. Я ул бар, я ул юк. Синдә бу яктан бернинди проблема юк. Дип күрәм мин. Энергетикаңда, тышкы кыяфәтеңдә, музыкальлегеңдә, җыр сайлый белүеңдә. Мин сиңа бары тик уңышлар телим. Әле сине зур сәхнәләрдә күргән насыйп булсын. Сиңа миннән 10 сәйлән. Афәрин, Асел, бик әйбәт сәйләннәр саны белән китәсең әле син бу сәхнәдән. Рәхмәт сиңа, рәхмәт. Сезгә. Рәхмәт сиңа, озатып калабыз. Сәхнәбез түрендә Залина Шакирова.
Fikrini seken şeyge içilerde Siz olasınız yine de biz kitabız Irak biz kitabız Irak ilerge Siz olasınız yine de biz kitabız Irak biz kitabız Irak ilerge Әфәрин Залина, әфәрин шок ката миндә нишәнче тапкыр син тыңлыйм синең тавышыңны. Һәм илһамланасы килә кайдыр ышып китәсе килә. Илвина әйдәгез сездән башлы килеп уйла. Әйдәгез, Зәлинә, мин шундый рәхәтләнеп тыңладым. Синең башкаруыңда бу җырны, дөресен әйткәндә, бу җыр җиңелләрдән түгел. Һәм синдә 13 яшьлек кызда, хәзерге яшьләрдә дип әйтик, шундый моң ишетү, мелизматика ишетү, ул чыннан да бик шатландыра. Әлбәттә, әле сиңа бик күп кенә эшләргә кирәк. Әлбәттә, бик күп кенә халык җырлары тыңларга кирәк. Сеңсен өчен, ятсын өчен, шулай бит. Әле барысы да алда. Әмма менә инде шушындый тырышлыгың өчен, шулай матур башкара алуың өчен, әлбәттә булды, нотага эләкмәгән моментларым булды, сүз дә юк. Каушыйсың да инде, чөнки шундый проектта катнашу ансыз булмый. Әмма мин сиңа барыбер 10 сәйлән куям. Рәхмәт. Зәлинә, мин сиңа данлыклы Илһам Шакировның нәселеннән, аның дәвамчысы буларак, бу җырың өчен 10 сәйлән бирәсем килә. Чөнки син үзеңнең яшь булуңа карамастан, олыларча матур итеп тиешенчә алдың күп кенә урында бормаларны. Менә ул безнең татар җырының иң мөһим өлеше. Менә шы татарча итеп бормаларны алып, аларны тәкъдим итү халыкка һәм саклап калу. Бу инде әлбәттә сезнең дә сәхнәгә басып килә торган япь-яшь буының да төп бурычы. Шуңа күрә бу юлы мин сиңа 10-ны куям. 10 сәйлән бирәм. Рәхмәт бик зур. 30 сәйлән булды дигән инде синдә сүз бу. Ишекләнмичә. Чөнки ул җырны йөрәгеннән сулкылдап чыгарды. Филис әфәнде. Ноталарга менә эләкмәгән урыннары булды. Ләкин ансы аның техник яктан инде, ансы ул долкынлану, борчылу, җаваплылык хисе ул шулай та инде, ансы бар. Ул булганга бик әйбәт әле ул. Булмаса начар булыр. Шуңа күрә шушы долкынлануны дөрес юнәлешкә җибәреп, үзеңә файдага. Ул бит йөрәк тибә, беләм инде мин ул куллары дерелдәп тора, тавыш калтыраган кебек. Ул булу яхшы аның. Димәк, синдә намус дигән әйбер бар, синдә җаваплылык дигән нәрсә бар. Шуңа күрә ул синең нигенә файдага гына барачак. Менә шул, аннан соң инде җырның азагына син бераз тынычландың, һәм инде ничек кирәк бормалары, ниләре белән менә Зәлинә бөтен чәчкә кебек шунда атты да инде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, җыр өчен дә, тавышың өчен дә уңышлар. 10 сәйлән. Рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. И тагы да балкып елмаеп җибәрде. Рәхмәт инде бу сезнең аркада гына. Үземә яңа нидер алым белдем, борма. Тавыш бормалары мин теге милизм гына дип кабул итә идем. Монда инде Зәлинә апа сездән башланды буга инде әлеге сүзләр. Рәхмәт. Бормаланып без сине затып җибәрәбез. Балларыбыз яңа әүрләрне ала бара, Сәйид Әхмәтҗановны чакырабыз.
uzağa girdim. Tuğan yağım görner deyip dolarga mindim. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Dağ başında bakşa bulup dişime girdim. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Dağ başında bakşa bulup dişime girdim. Yirak gidip dingezler geçtim. Soğuş diken diren kullen suların içtim. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Talyan garmon moğa bulup jirime düştü. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Talyan garmon moğa bulup jirime düştü. Yirakta da dostlar uçrattım. Lakin yaşlık dostum kalkan elime koydum. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Beğendim neşide tügül min sinde taptım. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Beğendim neşide tügül sinde taptım. Tuğan yok, tuğan yok. Rahat tuğan yakta. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım. Beğendim neşide tügül sinde taptım. Ишек сен шулай жеңіл бейсің, шулай жырлайсың. Нендейдір жеңіллік бар bu енді bu жігітті, нендейдір спортсмен? Спортсмен. Футболист, иә. Футболист жігітіміз Зейнеп апа. Тәйдегі сізден башлы келі. Шуның кадәрлек ашык, искренний дип әйтәбез инде, әйме. Шунда ихласлык белән. Шуны матур иттереп җырлап чыктың. Әлбәттә, син футбол уйнаганда да теге гол кертмиш туктамыйсыңдыр, әйме. Юк. Шулаймы күренеп тора, менә башкаруыңда да күренеп тора. Җырның бетергәндә эләктереп алдың да, алып барып җиткердең ноктасына кадәр, азагына кадәр. Менә онсы да бик мөһим җырда. Әйме, шулай ук гол кертергә кирәк. Җырны азагына кадәр матур итеп җырлап бетергә кирәк. Менә бу җыр бит тиз җырлана торган. Аның ритмы бар инде. Шуңа күрә әзрәк кенә монда да бик сузып башкармасаң, әзрәк излебрәк ритмында җырласаң, тагы да яхшырак кереп утыра бу җыр. Булай бер сүз әйтә торган түгел. Менә сиңа беләсең, 10 сәйлән бирәсе килә дә, 10 сәйлән бирәсе килә инде. Минем уңышлар телим һәм сәхнәдә дә синең алдагы көннәрең бар, тик җиңүләрдән генә торсын. Рәхмәт. Ләкин деген сүзді әйтерсіз деп ойлаған еменде. 10 сәйлән бирәсем килә дә. Юк әле, бирдем әле менә. 10 сәйлән. 10 сәйлән, яхшы шулай булсын. Шулай әйдәгез интриганы бераз саклап калыйк. Сезгә, Филис. Сәйит, молодец. Мен әле сиңа карап тордым да, жырлый башлаганчыга бии башлагач мен әйтәм, анасың жырлыйсың, анасың бергә теге әйләнепләр, шулай матур итеп төгәлләп тә куйдың. Бу тапшыруны әгәр дә Данир Сабиров караса, ул үзенең киләчәге турында борчылачак, ул куркачак. Монда бит тагын бер Табанга басып баралар. Табанга басып бара. Хәзер Сәйит үсеп чыкса, халыкка күренсә, миңа нишләргә микән дигән сораулар белән утырачак ул. Менә монысы һич шиксез. 10 гол сиңа, 10 сәйлән. Сәйлән. Рәхмәт. Аңладык. Ой, бик күп матур сүзләр әйтелде Сәйиткә. Шуннан да Сәйиттің энергетикасы бар икән күренеп тора. Сәйит пластикасы күренеп тора. Шуннан да, ләкин миңа әзрәк җитмәде синең техник яктан микрофон белән эшли алуың, әзрәк кенә шомартырга кирәк. Аннан соң инде сүзләрнең әйтелеше. Шулай әзрәк татар телен шомартырга кирәк. Шулай бит Сәйит? Авыррак икәне сизелә. Ләкин мин синдә потенциал күрәм. Шуннан да син сәхнә кешесе, син шунда бик җиңел, син шунда бик матур. Бүген мин сиңа 9 сәйлән куям. Ләкин без синең белән әйдә шулай сүз куешык. Син
монда гына тукталып калмыйсың, әлбәттә телне шомартасың һәм музыка өстендә әле бик күп эшлисең, Алла берсә. Яхшымы? Сиңа бүген 9 сәйлән. Афәрин шәп, мин күз алдыма китердем. Менә төрле футболистлар гол керткәннән соң бит кемдер анда сальто ясый, кемдер кызык иттереп сикерә анда, кемдер футболкаларын сала, кемдер нәрсә эшли, кемдер бии. Менә Сәид гол кертә дә аннар гүзәл туган ягым, Ничек матур була бит. Бик матур була, минемчә, ниндидер яңалык. Рәхмәт сиңа, сине әлегә скамейка запасныйка җибәреп торабыз. Рәхмәт сиңа. Рәхим итеп. Ике сүз белән әйткәндә, Милина Хәйруллина. Араңарның ярақлағын кім яқын айта, сағынғанда сәлем хатын кім алып қайта. Почтальон яқын айтада, почтальон алып қайта. Почтальон яқын айтада, почтальон алып қайта. Туған ауылдан хәбәр кім алып килә, кемгә кемнең хатлар язмын кем генә белә. Почтальон алып килә, почтальон гына белә. Почтальон алып килә, почтальон гына белә. Почтальон алып килә, почтальон гына белә. Почтальон! Сөйгәненең якты өмөтен кем хәбәр итә? Дусларыңа ут эченнән кем сәлам илтә? Почтальон хәбәр итә, почтальон сәлам илтә. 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 Почтальон сәлам илтә. Почтальон хәбәр итә, почтальон сәлам итә. Ой, молодец. Рәхмәт. Милина, почтальон, сіз бик әйбәт җырладыгыз дип хәбәр итә. Инде әйдәгез, башлык әле. Сезгә карап торам, Милина. Әйе, Милина. Беренчедән сине зур тәҗрибәле артистка икәнең күренеп тора. Чөнки синең теге сәхнәгә чыкканнан ук энергетика, үзеңне тотышың, елмаюың, күзләрең ялтырый. Шуңа күрә бу бик сизелә торган момент. Икенчедән, мин шундый түбән тавышлы тембрларны бик яратам. Әле ул синең түбән, үзе яңгырый торган түбән тавыш. Шундый тембр. Бик матур һәм ничектер менә аерылып тора диясем килә тавышың. Сине мәсәлән менә радиодан әгәр мин ишеткән булсам, мин шунда аңлаган булыр идем, хәзер кем җырлый икәнен. Чөнки ул шундый үзенчәлекле тембр. Сиңа миннән бүген 10 сәйлән. Рәхмәт. Афәрин, бер кыек сүз дә булмады. Бөтенесе үз урынына, үз киштәләренә утырды. Филүс Минем әфән. әле тәннән бас тәннәре бәреп чыкты. Миңа ничектер шу кадәр рәхәт булды. Сәхнәгә чыгып басты. Үзенең көченә, үзенең тавышына, үзенең талантына нык ышанучан
Монсы бик шатландыра һәм шулай булып калырга, сакларга бу тавышны һәм без сине буны барлык артистлар сәхнәдә көтәбез. Көтіп қаламыз. Рахмет. Рәхмәт, менә бит 10 сәйлән. аңлашыла инде. Әле тагын плюс та куймак. Плюс та куеп буламын да, ешексез. Теге сүзнен игътибар иттер, пуштальон деген. Мен нәрсе нинди сүз әле бу дип уйлап отырмын. Почтальон, әйме? Почтальон. Сүзгә инде, әлбәттә теге дикция дибез бит инде. Арга игътибар итәсең. Аллага шөкер, бик әйбәт син ниткәнсең аңлап. Үскәнсең, татар телен бик матур ачып бирәсең. Сәхнәдә шундый балалар булырга тиеш. Үзенең кая барганы нәрсә, ничек итеп ачып бирергә теләгәне, үзенең күңелен теге җырлы күңелен, моңлы күңелен дип әйтәсе килә. Менә ул синдә бар. Инде әлбәттә укуңнан кала кабат шушы җыр сәнгатен син ташлама инде. Матур киенгәнсең, ис китмәле, елмаеп торасың, матур итеп басып. Булар барса да бар, һәм син бу сыйфатларның берсен дә югалтмаска тырыш инде. 10 сәйлән. 10 сәйлән булды. Милина, затабыз сине. Алкышлар белән әйдәгез. Йыраклардан безгә моңлар алып килүче Марат Әхмәтҗанов. Мутация не вода. Да, бар. Canım avlabazga qaysı yoldan barası Canım avlabazga qaysı yoldan barası Gözümün karası, yüreğimden parası Canım avlabazga qaysı yoldan barası Canım avlabazga qaysı yoldan barası Gözümün karası, yüreğimden parası Gözümün karası, yüreğimden parası Canım avlabazga qaysı yoldan barası Canım avlabazga qaysı yoldan barası Canım avlabazga Qaysı yoldan
барасы Ғырур басып, жюри нәрсе дияр мекен дип күтіп тұра, тыңлап тұра. Әйдәгіз бұл яқтан жігітлерден башлы әлі Филус. Марат Яқташ, молодец, әфәрин. Теге жайлы гына жыр алмағансың, катлаулы гына аның куплетларын, иләре. Әтиңә, әниңә, укытучыларыңа рәхмәт, күренеп тора. Бик инде синең өчен тырышалар. Шуңа рәхмәтле булырга онытма, һәр вакыт укытучың бар икәне ишетелә, дөрес алымнар белән җырлыйсың. Шул инде әзгенә анда әлбәттә менә азактан әзгенә тавышыңны итеп алды. Син аңарга бердә борчылма, ул булай инде ул. Ләкин әзгенә контрольдә тоторга кирәк ансында. 14 яшь, менә шушы вакытта тавыш әзгенә үзгәрә башлый, Марат. Моңа бердә аптырама, тональность табырга җайсызрак була башласа, син аны бик теге кычкырып та җырлама. Шушы вакытны ничектер үткәреп җибәрергә кирәк. Бик теге тавышыңны саклап кына. Төшенкелеккә бирелмә ул вакытта. Киресенчә, мин 2 елдан соң әле күрсәтәм әле сезгә дип. Шулай дип. Рәхмәт. Яшаярымы? Сиңа уңышлар. 10 сәйлән. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Тавышты саклап калу өчен аласың башкорт балы. Ну ярар, аннары серим. Зәйнәп ханым. Тыныч кына сөйләшергә кирәк инде. Әле менә сөйләшкәндә дә синең тавышыңдан инде хрипатса бар бит. Шуңа күрә инде сакларга кирәк тавышны. Әлбәттә, җырлалым Марат дигәндә мин сезгә пышылдап кына җырлыйм дип җырларсың инде. Бүтән килеш-килбәтең сәхнәдә басып торыр өчен яралган. Әйттем инде, биюең дә бик матур. Кул тотышларың, үзең тотышларың, гәүдәләрнең менә синең шунда иштән килә, ул ниндидер бер тоемлап сәхнәнең нәрсә икәнен һәм синең ишеңдә салынган талантың бар, шуны киләчәктә дә күрсәтеп, матур итеп, үзгәрешләрдән соң да кабат инде тыңларга насыйп булсын. Кайда гына йөрсәң дә, Башкортстанда калырсың, Татарстанга килерсең, Россия буенча китерсең мәйме. Шуңа күрә мин әйтәсем килә. Сиңа 10 сәйлән куям мин, бирәм мин, һәм инде уңышлар теләп калам, очрашырга насыйп итсен синең белән киләчәктә дә. Бик зур рәхмәт. Марат, чыннан да синең үз-үзеңнең тотышың бик шундый интеллигенция, менә шундый интеллигентны тотасың үзеңне. Җырың катлаулы. Чыннан да менә ритм ягыннан да үзгәрә бит инде җырыймы. Теге суза торган җирләрендә барысын да матур итеп, сузып күрсәтәсең. Сине шулай теге әзрәк яклыйсым килә. Шундый үзгәреш моментларыңда, шуңа күрә миннән сиңа 10 сәйлән. Бик зур рәхмәт. 10 сәйлән. Монда яклау гына түгел инде, монда мактау да булды. Узатып калабыз. Рәхмәт. Әлфия апаның яраткан сүзләренең берсе халык җырларында иң мөһиме көй түгел, сүз дигән. Шуңа күрә дә җырны мәгънәле сүзләр белән тутырырга кирәк. Бездә дә андый җырлар күп. Шәхсән минем иң яраткан җырларымның берсе бүгенге тапшыруда хәзер яңгыраячак. Айсылу Мөхәммәтҗанова. Yumşak miken canı yamının kulları Salavat kübürü kübük suğa vergen yılları Низкий такой красивый тембр. Miken canı yamının kulları Salavat kübürü kübük suğa vergen yılları
взрослый такой голос. Қамалары болса да пустой оқ. Ошаған ішкен шоқта достар көп шул, бошқа бәлә түшкенде шул, біреуде юқ. Оппақ мекен, йымшақ мекен, жаны ямына құлары, салауат көбірі көбік суға барған yolları. Оппақ мекен, йымшақ мекен, жаны ямына құлары, салауат көбірі көбік суға барған yolları. Оппақ мекен, йымшақ мекен, жаны ямына құлары, салауат көбірі көбік суға барған yolları. Молодец. Айсылуым, баш есігіне қала сенің қаршыңда. Біріншіден шындай жырны сайлағаның үшін һәм мен фонограмма деп тұрам дұрсыңын еткенде, ләкин біздің тапшыруда олай мүмкін түгіл. Олай бұларға ярамайды. Түрі тауыш бары тек біздің тапшыруымызда жанлы тауыш һәм біздің журиларыбыз да өзлері сөйлейлер фонограммаға түгіл. Катлаулы жыр бит инде бу безнең. Әйе, һәм яшьләребез менә шулай алынып җырлагач, әле бу бигрәк тә менә шулай матур дип тә башкаргачтан, тагын әле берничә буында бу җыр сакланыр дип ышанып каласы килә. Бигрәк тә инде әлбәттә синең тавышың үзенчәлекле, түбән тавыш шулай. Инде киләчәктә тагын эшләре белән әзрәк кенә тагын шөгыльләнеп, вакытшың белән яңадан кабат тагын да матур җырлар өйрәнеп, инде шатландырып, сөендереп, ишеттереп торырга язсын. Сине сәхнәдә күрергә насыйп итсен киләчәктә дә. Киемнәрең матур, матур итеп әзерләнгәнсең. Рәхмәт. Нәрсә әйтәсем килә? Үз тыңдашларга инде һаман да шул. Әмма җырын башлаганда менә шундук теге әйтәбез бит инде накидываться итеп ташланмаска кирәк, әкрен генә читтәнрәк башласаң әйбәтрәк инде. Шундук теге теге молодон чиктер камалы түлдүгө ха дип башлама. Читтәнрәк кирип китсәң, башта урынына утырыр кебек тоела. Шундук чыктым да бүтүнесен җырлап куям дип түгел, әкрен генә йомшаграк дип башлап, азакка кадәр алып барып җитерсәң, бу җыр тагын да матуррак ачылыр синең башкаруда. Бик матурсың. Уңышлар телим. Рәхмәт бик зур. Сейлән. Мин Сейләнне әйдә аннан разберемся. Мен бұл сүзләрне бейік хатын қызларының бейік сүзләре деген дәфтәремә язып қойшақмын. Әлеге 10 аннары разберемся. Шулай дейік әйдәгіз Ильвина. Шына да Айсулу, біріншіден мен ғашық болып отырдым сенің тауышыңа. Яратам мен шуды тембрларны. Түбән тембрларны яратам. Шундай қылаққа бик матур итеп ята. Шыннан да менә Зейнәп апа әйтте, дөрес әйтте. Җыр ул суларга тиеш. Шыннан да бу моментлар бар, әмма бу бик авыр җыр, бик катлаулы җыр бу. Шундай җырга алынгансың. Мин шок катып тыңлап утырдым. Кушылып утырдым, җырлап утырдым сиңа. Һәм дөресен генә әйткәндә, минем әле синең тагын башка җырларыңны да тыңлыйсым килә. Шуңа күрә минем сине сәхнәдә күрәсем килә. Минем синең белән бергә иҗат итәсем килә. Мин сиңа зур уңышлар телим. Һәм миннән сиңа 10 Сейлән. Рәхмәт бик зур. Сен җырлый башлаганда тавышың шундый зур. Әйме, ул әле теге калын гына түгел, ул тембрың бик бай. Мин бу бүлмәгә сыймассың дип уйлаган идем, бу студияга.
бу тавыш белән. Аннан соң тавышың гына түгел, үзеңне сәхнәдә менә теге хәрәкәтләрең башланып киткәч, күзеңнән шундый самимилык бәреп чыкты. Син үзең дә монда сыймас кебек идең. Без монда 3 кеше түгел, ә синең өчен монда әйтерсең дә меңләгән кеше утыра, тамашачылар. И син менә шулай җырлыйсың, дәртләнеп китеп. Миңа бик ошады. Аңлап җырлый. Һәм тавышың ничектер яхшы яклап, зур артистларның тавышына ашап тора. Ая, менә ул теге не түгел, карт тавыш түгел. Аймын менә эшләнгән, теге була бит инде алмаз таш, аны әгәр дә әйбәтләп эшкәртсәң, ул бриллиантка әйләнә. Менә син бриллиантка әверелеп барасың. Шуңа күрә сиңа уңышлар. Шулай ук Эльвина әйтмешли, сәхнәдә көтәбез сине. Инде Айсылу, афәрин сиңа, үзең ишеттең, 30 сәйлән синдә озатып калабыз. Рәхмәт. Молодец, уңышлар сиңа. Бик матур. Тагын бер моңлы милли тавышыбыз бар, Әдилә Ишалина. Tımarılıp senger yaldık izep payışaba Yalan tepigre yaş kayınlar miğa taba Var yolu bir gün basu kırılar aşağıda Ağladan beni yanar uşak bulup ümit küte Var yolu bir gün basu kırılar aşağıda Ağladan beni yanar uşak bulup ümit küte Argı payızdılıkınlanıp yollar atılıp kala Tuğan ilim güzel şiremini nazla para Gitmim mulımı sıkmaklarım kırılar aşağıda Aylık kişide yanar uşak bulup ümit küte Gitmim mulımı sıkmaklarım kırılar aşağıda Aylık kişide yanar uşak bulup ümit küte Yoldu şiitinde yalğız narat kebek kalıdın basıp Qaytırışın gidip baram sinen sabulaşıp Yollar gıdem ine jırlar gıda şuna gidem Ayıralı sizden bigrek ağır ağırken Yollar gıdem ine jırlar gıda şuna gidem Ayıralı sizden bigrek ağır ağırken Чуть легче хочется, да? Чуть-чуть легче хочется. Yollar gidem, ine jırlar gıda şuna gidem Ayıralı sizden bigrek ağır ağırken Yollar gidem, ine jırlar gıda şuna gidem Ayıralı sizden bigrek ağır ağırken Ayıralı dostlar bigrek ağır ağırken Каблуки еще такие высокие. Афәрин сиңа, Әдилә. Минем каршымда үзгәрәсең һәр җыр сайын. Һәр яңа җырны яңаша ашасың, яки җыр сине яңаша аша. Инде безнең жюриларыбыз нәрсә әйтә микән? Әйдәгез җегетләрдән башлык, шундый матур кызлар басып торганны сәхнәбездә. Чыннан да Адилә бик шибәр кыз, күренеп тора, бик талантлы да. Менә
нәрсә җырлаганыңны аңлап җырлыйсың. Монысы рәхәт ишетергә. Җыры да бик матур, дөрес сайлагансың. Ләкин менә шундый бер ни генә әйтәсем килә. Бөтен җирдә дә тавышыңны зур итеп күрсәтергә тырышма. Урыны белән генә кирәк ул. Урыны белән генә. Тегендә менә без монда җырлар аз гына сөйләшеп алдык. Аз гына теге җиңелрәк итеп җырла. Теге беләм ул рәхәтләнеп теге бөтен күңелеңне биреп ишемдә нәрсә бар, менә хәзер чыгарып салам дип әйтәсе килә инде, шулай әйтәсе килә, ләкин монда аз гына теге атларны тотырга кирәк. Әйме урынында гына матур гына әйттереп. Юк, булай син сәхнәне әйбәт тоясың, әзерләнгәнсең. Уңышлар телим һәм ун сәйләм белән сине зурлап куйым әле. Бик зур рәхмәт. Дөрес, әйдәгез, Зәйнәп ханым. Синең тизрәк үсәсең килә инде. Тизрәк җырлыйсың килә, күренеп тора. Шулай. Әйме? Шулай. Әйе, шулай менә ул сизелеп тора. Иштәге синең теге энергияң сәхнәгә омтылган зур булырга теләгән. Синең киләчәгең Алла бирсә матур булыр. Чөнки ул булганның күренеп тора бит инде. Аны берничектә аны яшереп булмый. Нидән? Күренеп тора, чынлап та ишеңдә потенциал бар. Һәм әлбәттә дөрес итеп кенә Филис абыеңның әйткән сүзләрен, Милвин апаңның менә әйтер сүзләрен дигәндәй шулай истә калдырып, ул бит мәшлә әйтәсең дә сүзләрне, аны как горох об стену дигәндәй, кайвакыт истә дә калмый. Ә менә син әйткән менә Филис абыйның әйткән сүзен гел шундук урынына утыртып куй син аны һәм шуны һәрвакыт исеңдә калдыр, чөнки син аның җырларын да бик матур итеп, җырларын да яратам дип язгансың. Чынлап та аның сүзен әйткән фикерен үзеңдә шундук калдыр. Әйе, шунда исеңдә калдыр да менә шулай. Шундук теге атка сикереп утырып, йөгереп китмә. Әкрен генә ирләп, әкрен генә алып бар җырыңны. Һәм барсы да яхшы булыр. Сиңа мин унсәйлән бирәм, бик теләп бирәм. Һәм инде киләчәктә шушындай якты энергиялы, талантлы балалар безнең сәхнәдә күбрәк булсын. Бик зур рәхмәт. Минемчә инде ул теге алдан ук ниндидер бәяләрен куясын белгән кебек басып тора. Ул инде хәзер ул чыгыш ясады да инде шат нәрсә куйсалар да. Адилә, Зәйнәп апа да, Филис абыең да бик дөрес әйтәләр. Барысында бер җырда күрсәтеп бетергә кирәк түгел. Әле бит алда бәлки зур концертлар куясың булыр, Алла бирсә. Шуңа күрә әкрен генә башта әзәзләп кенә барысында халыкка җиткерергә. Минем үземдә дә шундый холкым шундый, минем үземнең дә барысында күрсәтеп бетерәсе килә. Әмма без бит әле хатын-кызлар нишкә күңелле, шуңа күрә әзрәк тыйнак булырга кирәк. Матур булып кал. Син үзең, синең образың инде шундый бик матур, шуңа күрә мин сиңа уңышлар телим. Тавышың да бик матур, җырың да бик матур булды. Миннән сиңа 10 сәйлән. Бик зур рәхмәт. Аңлавымча, юллар көтә сине, җырлар көтә, шуңа китәсең. Рәхмәт сиңа, бик зур әйе. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, затабыз син. Әлфия апаның сүзләрен генә исебезгә төшерә калсак та, аның һәрбер җөмләсе цитаталардан тора дип әйтик. Мәсәлән, шундый сүзе бар аның: син кичә уңышка ирештем дә, инде бүген сәхнәгә әзерләнмичә чыгарга сиңа ярамый. Андый сүзләре дә бар, шуңа бәлки ниндидер теге сезнең дә ниндидер сүзләрегез, Әлфия апаның сүзләре исенә төшер. Аның мирасы әле бүген дә исән, һаман да яши, безнең күңелләребездә яши, яшь буыннарда яши. Һәм менә бу тапшыру турында, Әлфия Авзаловага багышланган тапшыру турында бер-ике сүз, Зәйнәп ханым, әйдәгез, сездән башлыйк әле. Әлфия апа күңелнең иң түрендә, җырчылар арасыннан минем иң яраткан җырчым. Кечкенәдән үк тыңлап үстем. Аның мин антурда әйтәсе килгән сүзем ул иркенлек алып килде сәхнәгә. Ул бер уңга гына басып, я булмаса үзеңнең теге эчке дөньяңны ачып бетермичә кирип китмәс өчен үзенең җырларын нәкъ сәнгать дөньясы өчен яралган кеше икәнлеген тасвирлап, дәлилләп, җырлары белән зур мирас калдырып китте. Әлбәттә. Һәм бу мирасыбыз менә шушы яшь йолдызлар, талантлар аркылы менә бүген кыенсынып кына чыгып баскан
шушы яшь йолдызчыклар аркылы тагын да зур киләчәкле булсын, тагын да берничә дистәләгән буыннарга тапшырлык булып яңгырасын бүген. Һәм бүген шулай булды да. Менә бу килгән талантлы яшьләр, алар әзерлек белән һәм матур итеп бөтенесен тәкъдим иттеләр. Бу бик тә шатлыклы һәм куанычлы. Әгәр дә барлык бәйгеләр менә шушындый талантлы балалар белән тулландырылса һәм дәвам итсә, безнең киләчәгебез бар булачак һәм өметле дигән ышаныч белән мин бүгенге бу тапшыруда һәм бу талантлы балаларны күрүдә бик шатмын. Мен аларга бар тик уңышлар телим, зур сәхнәләрдә, аларның зур тагын да безнең татар җырын, моңлы, бормалы җырларыбызны бөек сәхнәләрдә башкарылсыннар. Я Рабби Ходаем, шушы теләктә калам. Амин. Шулай булсын дип кенә сезнең сүзегезне җипләп куярга мөмкиндер инде. Эльвина, Шуннан да бүгенге сәйлән тапшыруы бик күңелгә рәхәт узды. Әлфия апа үздә шундый бик шуннан да иркен, күңелле, зур, көчле, энергияле артист. Артист кына түгел, ул инде легенда безнең өчен. Шуннан да без аның җырларын тыңлап, өйрәнеп, мин үзем шәһәр кызы булгач, миндә инде ул бер малар бөтенләй юк иде. Шушы җырларны тыңлап, өйрәнеп, колакка салып үскән балалар инде без. Мин шатланам. Безнең яшь буын татар җырларын өйрәнә икән, татар моңына омтыла икән, бу әлбәттә бик шатланырлык, ничек әйтим, күренеш шуннан да. Барысына да уңышлар телим. Әлфия апа ул әле шундай гел күтәренке кәефтә, бер кашанда кеше алдында моңсуланып, нитеп, булмый инде дип, икеләнеп торган күргәнем булмады. Ул һәр вакыт юмор белән иде. Һәр вакыт коллегаларын, бүтән җырчыларны инде кемдә генә күрсә дә шу кешенең кәефен күтәреп, менә шулай дөньяны яратып, тормышны яратып яшәп калдылар алар. Менә шуңа узган елда мин монда булдым, Сәйлән фестивалендә. Миңа бик ошады. Аңа тиклем ниндидер бер конкурста булдым да мин. Күңелем төшкән иде. Катнашучыларны карап, мен әйтәм, димәк, киләчәге бик төпле булмас микән инде сәнгатьнең дип борчылган идем. Һәм шунда Сәйләнгә килеп, аларны тыңлаганнан соң, машинага утырып, зур рәхәт күтәренке кәеф белән кайтып киттем. Мин әйтәм, бар киләчәге. Менә шушы балаларда дип. Һәм быел, менә карап торам, шулай ук, шундый ук яхшы кәефтә өйгә кайтачакмын. Шушы яхшы кәеф белән, гаиләм белән бүлешәчәкмен. Менә Әлфия апаның традиция буенча янында булган кешеләрнең һәммәсенең күңелен күтәргәндәй. Бүген мин үз гаиләмнең кәефен күтәрәчәкмен менә шу балалар аша. Һәм Әлфия апаның җырлары аша. Менә шул. бу бик теге көзгө кебек булды. Сез балаларның һәрберсенең күңелләрен күрдегез, һәрберсенең күңелләрен күтәрдегез. Әле әзрәк файдада булгандыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә, жюри. Рәхмәт эшегез өчен һәм кем белә, бәлки бик күп еллардан соң анда безнең шундый ерак балалар сезнең җырларыгызда әле сәхнәләрдән яңгыратыр дип ышанып калабыз. Инде нәтиҗәләргә килгәндә, икенче көннең нәтиҗәләре булайрак. Игътибар. Шундый нәтиҗәләр белән икенче конкурс көнебез дә ахырына якынлашты. Без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз, дуслар.